Hayırlı işler. Oy. Ижауда концерт tamam. Biz гостиницада. Шул иртеге Аллаха буйырса biz барабыз. Берем якларына Бардага. Вот көтүп калабыз сезне. Бардада инде билетлар сатылып беткән күптәннән. Аллага шөкер. Ижау халкына да зур рәхмәт. Алла бирсә күрешүләр насыйп булсын. Шул команда белән ял итәбез. Biz kiyemiz. Күрсәтеп китим әле. Друг. Şeredik abi. Нарайы. Сыгır şırıyasında. Найы. Безнең агай скворечникта ул. Жайлап поездда барган кебек. Чучух. Син самый главный төнне туалетка юлыңны кыскартма. Митемник теге сөйләшмәй зурайган дип торам әле. Кылагына тыккан икән теге. Балkondan dönekse. Калганнарын да күрсәт. Yaşlıları giymezsin. Vay vay. Күрсәттән мен сиңа. Алмазны күргәннәр нәр бар инде. Әйе. Күрсәтеп тормыйм. Син артың белән ят. Артта күрсәндер дисең. Бу приколны без генә аңладык. Tamam, bir tek olanlarını da күрсәт. Митем тегендә барырга что ли? Кайгы булды. Күңелле.